Нендей зор эшләр эшлисез үзегезнең өлкәләрегездә? Шәк шундыймыни? Добрый день. Вот мы сейчас находимся на 13-м форуме сельских предпринимателей. Каждый год мы сюда приезжаем. Всегда форумы разные. В разные мы районы ездим, разные цели и задачи. И эти цели и задачи очень часто соответствуют той ситуации, которая у нас в России в политике. Тобы, бәлки баяңгыдан түгел футболистка килеп чыгат. Рахмат. Негізінде күргәзмәгә киләләр. Арсада. Шәмсез. Сарман яклары. Сарман Сарманда. Хәзер нык күчтәнәчләргә дә алып барып. Юк, ана хәзер бит күп кеше үлән чәй içә. Рәхмәт. Вайышларда калышмыйлар, аларда менә вайыстан. Кече авылыннан. Яшьләр. Бу балма или Сабын. аша бикләргә. Я же не могу Ерләр егетләре, батырлар монда, Камалдиновлар. Менә казылык кем нәрсә әйтсә дә аларда кешеләр Перепелкалар. Юк, монсы. Они бу. Карликовый Шундый куры. тау. Бу тау. Английский карликовый куры. Корнишоновый. Эшләр нормаль, тәртип. Аллага шөкер. Мәтәп туртысында булсын. Татарский лошадь. Рәхмәт. Ничек хәлләр анда сезнең? Ярый, Аллага шөкер. Тихана намазы. Яхшымы? Ксерокопия. Ne эшлисез менә? Кайда сезнең? Казанда без Казаннан. Казанда да? Бик матур. Син нәрсә, эшең бетте, что ли? Яхшы гына яшибез, әкрен генә бөтенесе үзебез ясыйбыз. Чәйне әзерләп Симбел молодец. Bunlar bizim производительlerimiz. Hani buradan kızlar, yigitler. Сездән дә нык матур ясаучы юк инде бу. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Социаль проектны тәкъдим итәбез. Ул киләчәкне үстерәбез дип атала. Проектта без укытучылар һәм әти-әниләр катнашачак. Ну да ягодная долина, это твоя бригада, сильная бригада. Да, молодцы. У нас замечательные предприниматели. Вот сегодня приехали. Сегодня были такие выступления. У нас 4200 сел татарских. 4200 сел. И поэтому мы очень верим в это вот предпринимательство на селе. Мы верим, что это один из рычагов сохранения татарского языка и культуры на многие годы вперед. Әйе, без ел сайын җыелышабыз, аралашабыз. Ләкин Рәсәйдә 4200 татар авылы бар. Җыеннарыбызга һәр авылдан бер генә эшмәкәр килсә дә, ул инде 4200 кешелек заллар кирәк булыр иде безгә.
Шуңа да без быел әлеге җыенга әзерлек кысаларында үзебез төбәкләргә барып, авылларның яшәешен күрергә, эшмәкәрләр белән урында танышырга, аларны борчыган мәсьәләләрне өйрәнергә булды. Кадерле милләттәшләр, бер күрешү үзе бер гомер. Менә сезнең белән очрашкан саен ниндидер шундый яхшы хисләр, менә һәрбер чыгыш бүген кем генә чыгыш ясаса да үзенең эше турында, үзенең бизнесы турында татар телендә ялт итеп шундый сөйләшүләр булганда без шатланабыз. Әлбәттә, милләтебез ул бит беренчедән тел, гореф-гадәт, динебез. Аны бездән башка ул бер кешегә дә кирәк түгел. Менә шундый битараф булмаган кешеләр, менә монда без сезнең белән очрашырга мөмкинлегебез бар. Сез безгә рәхмәт укымагыз, без сезгә рәхмәт укыйбыз. Менә шулай итеп эшегезне дә барасыз, бүтән кешегә дә эш бирәсез. Авыл тормышын, авылны ничек яши авыл? Әгәр дә эшмәкәр булмаса, хезмәт булмаса, эш урыны булмаса, аның киләчәге юк. Әгәр дә безнең авылларыбызда мәчет булмаса, без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, динебезне ничек итеп саклап кала алабыз? Әгәр дә без мәктәпләрдә үзебезнең телебездә укыту оештыра алмасак, әлбәттә без үзебезнең милләтебезне югалтабыз. Менә бу эштә сез безнең таяныч, без сезгә таянабыз. Менә миңа әйтә, нинди күрсәтмәк. Сезгә күрсәтмә кирәк түгел, сез әйткән сүзләрне язып барып, менә аларны тормышка ашырсак, менә сездә булган үрнәкне бер-беребезгә тапшырсак, әлбәттә без бик шат. Шуңа күрә озын сүзнең кыскасы, һәммәгезгә дә зур рәхмәт, һәммәгезне дә күрергә бик шат. Менә монда нинди генә продукциялар юк, нинди генә, ул бит берлеш кенә. Нинди зур эшләр эшлисез үзегезнең өлкәләрегездә, үзегезнең авылларыгызга. Шуңа күрә Ходай Тәгалә эшләгән эшебезне матур итеп кабул итсен. Менә безнең очрашуыбыз изге Рамазан ае алдында. Ходай Тәгалә барсын да кабул итер дип ышанам. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, шулай күрешергә, бергә эшләргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә.